менә бу зәвыкны ничек тәрбияләдегез? Каян килә ул сезгә? Мин гел ашык бөтен экспериментлар, коллаборациялар өчен башта мин үз сүзләремә җырлар яздым. Әле мәктәптә укыган чагымда. Сезнең тагын бер кызыклы фикерегез бар. Менә мин күп язырга тырышмыйм дип әйткәнсез. Чөнки музыкаль телемне гадиләштерүдән куркам дисез. Студентлар булган чакта язылган әсәрләремдә берни дә үзгәртмим, кагылмыйм аларга. Алар менә шулай язылган. Шундый период булды. Мин хәзер үстем. Мин шул әсәрләрне кадерлим. Монда инде сез татар операсы белән катнаштыгыз. Бу инде икеләтә дә җаваплы булгандыр. Бу бик кадерле җиңү, чөнки менә Кавый Нәҗми турында бит операбыз безнең татар тарихыбыз, шундый безгә милли якын темаларга. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Ул тудырган музыка зәвыклы да, заманча да, милли дә. Музыканың тууы аның өчен илаһи мизгел ул. Сүзем халыкара конкурслар лауреаты, талантлы, өметле композитор Миләүшә Хәйруллина хакында. Бүгенге тапшыруыбыз аның иҗаты һәм опера өлкәсенә беренче ныклы адымнары турында булыр. Хәерле көн, исәнмесез Миләүшә, хуш килдегез. Исәнмесез. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Шакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8-532-52-55. Миләүшә, менә сезнең ирешкән уңышларыгыз бик күп, субханалла. Безнең хәбәрчебез сезнең хакта сюжет әзерләде. Әйдәгез әле башта карап үтик әле. Игътибар экранга. Нәни кызчык Миләүшә фортепиано артында һич армыйча, һич туймыйча, көнендә, төнендә утыра ала. Ул инде 6 яшьлек чагында музыкаль пьесалар иҗат итеп, бар таныш-белешләрен таң калдыра. Берәү дә шикләнми. Бу кыз чын мәгънәсендә зур талант һәм татар музыкасының киләчәге булыр. Юраганнары рас килә. Бүген җырның дөньясында Миләүшә Хәйруллина исеме якты йолдыз булып кабынды. Яшь композитор Россия күләм һәм халыкара бәйгеләр лауреаты да. Ил күләмендә уздырылучы партитура яшь композиторлар бәйгесенең опера музыкасы яки оперетта музыкасы номинациясендә җиңүе бар Татарстанны шаулатты. Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миләүшәнең хезмәтен югары бәяләп, Кавый Сәрвәр әсәрен зур сәхнәгә чыгаруда ярдәм күрсәтә. Мәдәният министрлыгы да терәк була. Укытучы, пианист, композитор, чын иҗатчы өчен шуннан да зуррак бәхет була аламыни? Миләүшә, менә сезнең хакта еш кына татар музыкасына һәм шул ук вакытта мәдәни мирасыбызга югары биеклектән караучы иҗат әһеле дип әйтәләр. Менә чыннан да миндә шундый сорау туа, менә бу зәвыкны ничек тәрбияләдегез? Каян килә ул сезгә? Бу инде зур юл, минем 5 яшьтән башланып киткән, бер адым ясап көн саен шундый җитди классик музыкаль образование алып, менә шулдыр ул тәрбияли, ниндидер иҗатка ярату да, хөрмәт тә, эшләргә, үзеңне жәлләмәскә шул эш өчен, менә шундый юл инде алдым. Вакытта бу инде эзләнүләр нәтиҗәседер дә шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Менә Миләүшә, бүгенге көндә сезнең җырларыгызны милләтебезнең берсеннән-берсе талантлы яшьләре башкаралар. Ул да булса Эльмира Кәлимуллина, Илүсә Хуҗина, Эльза һәм Артур Исламовлар һәм башка бик күп талантлы җырчыларыбыз. Менә гадәттә көй язганда, менә әлеге җырымны менә шушы артистка бирәм дигән уйлар киләме? Килә. Махсус атап язасыз, шулай бит? Чөнки син җырчының тавышын да хәтерендә йөртәсең, образ иҗат иткәндә ишетәсең, ничек ул яңгырырга тиеш. Мәсәлән, Эльза
Артур Исламов өчен махсус аларның тавышлары өчен бик яратам язарга. Безнең шундый иҗади тандем Аллага шөкер. Илүсә Хуҗина шундый сандугачыбыз, аның өчен төрлерәк җырлар язасың. Bütün шул тавышның сыйфатларын учитывать итәсең инде җыр язганда. Менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә мин инде укыдым. Алар белән бергә иҗат итү бу инде сезнең хыялыгыз булган, шулай бит? Шулай. Менә тагын сорыйсым килә, тагын кемнәр белән эшләп карыйсыгыз килә? Бармы андый шәхесләр? Мин гел ачык бөтен экспериментлар, коллаборациялар өчен күп җырчылар миңа язалар, әйдәгез бергәләп эшлик, иҗат итик. Әлбәттә мин гел риза, вакыт кына җитсен һәм нинди илһам булсын, Алла бирсә эшләргә һәм менә шул яраткан җырчыларым белән тагын да дәвам итәргә, эшләргә насыйп булсын. Алла бирсә. Оннан соң бит әле җырның уңышлы булуы ул инде әлбәттә шигырьгә дә бәйле. Менә гадәттә шигырьләрне ничек сайлыйсыз? Нәрсәгә беренче чиратта өстенлек бирәсез? Башта мин үз сүзләремә җырлар яздым. Әле мәктәптә укыган чагымда, аннары соң мин кәлеп яшь буын җыены белән таныштым. Менә Гүзәл Сәгитова ул безне иҗатчыларны җыйды һәм таныштырды. Кәлептә мин күп кешеләр белән аралаштым, шагыйрьләр дә белән. Гөлүсә Батталова, Луиза Янсуар, Рифат Сәлах, күбесе Лилия Гибадуллина. Без аудиокитапны да яздырдык. Мин аларның шигырьләренә махсус музыка яздым. Шундый зур җыентык без чыгардык Кәлеп белән. Зур эш булды. Шуңа күрә мин менә шул дөньяга чумдым. Шигырьләрнең сыйфатын да аңларга өйрәнәм. Тәмен белергә, телнең тәмен белергә. Менә шулай бик булыша шигырьләр, музыканы язарга. Мин көйне язганда сүздән менә отталкиваюсь. Бик Димәк, сезгә башта шигырь китереп бирәләр, шулай бит? Аннан соң инде баштан музыка язарга, аннары сүзләрне өстәргә. Менә шулай мин эшләмим. Башта шигырь, аннары соң музыка. Менә мин тагын шуңа игътибар иттем, сезнең күпчелек җырларыгызда ничектер инде милләт темасы һәм шул вакытта мәхәббәт темалары өстенлек итә кебек. Бик яраткан темалар, әлбәттә, бөтенебезне ниндидер дулкынлана, мәхәббәт хисе, шундый эмоциялар бирә. Һәм әлбәттә, ниндидер җитди җырлар да язарга теләгем бар. Ниндидер кызык темаларга, Бәлки фәлсәфирәк темаларга. Менә гадәттә вакыт узу белән иҗатчының карашы да үзгәрергә мөмкин бит. Әйтик, берничә ел элек язылган музыкаль әсәр бүгенге көндә инде ничектер үзенең кадерен, кыйммәтен югалтырга мөмкин. Әйтик, инде бүген әлеге шәхес башка һәм шул нисбәттән аның инде уйлары да, фикерләре дә үзгәрә бит. Менә сез гадәттә үзегезнең узган юлыгызга борылып карыйсызмы? Барысынан да канәгатьмесез? Карыйм, күп әсәрләр калды минем үз композитор кухняда, инде калды өстәлдә. Ул шундый лаборатория, иҗат лабораториясе, әмма мин шул яшь, студентлар булган чакта язылган әсәрләремдә берни дә үзгәртмим, кагылмыйм аларга. Алар менә шулай язылган. Шундый период булды, мин хәзер үстем. Мин шул әсәрләрне кадерлим, яратам. Булмый мин шундый отказываюсь. Сез аларны ничек бар шулай кабул итәсез? Кабул итәм, аңлыйм, яңа адымнар, яңа сулыш алам һәм юл туры тотам. Әмма бүгенге көндә кайберләрен үзгәртеп, яңадан сәхнәгә алып менәр идегезме? Андый теләк юкмы? Юктыр, юк. Яңадан язырга кирәк. Истәлек булып саклансыннар, ничек бар шулай? Миләүшә, аннан соң бит әле сезне тамашачыларыбыз спектакльләргә музыка язучы, композитор буларак та беләләр. Менә гадәттә ничектер спектакльгә язу ул тагын да авыррак шикелле. Менә нинди пьесалар белән эшләү сездән күбрәк әзерлек таләп итә? Моны шулай аерып буламы, әллә инде юкмы? Монда команда зур роль уйный. Чөнки шундый иҗатчылар группасы җыена, художник, актерлар, режиссер, әлбәттә, иң төп роль.
Менә шул командадан ниндидер илһам аласың. Ул гел төрлечә, төрле кешеләр һәм менә шуннан ниндидер этәргеч бар иҗат итәргә. Мин бик яратам спектакльләр өчен музыканы язарга. Бу аеруча дөнья театрны бик яратам. Һәм тырышам минем музыка актерларга булышсын. Мин бик кадерлим аларның сүзләре. Менә шундый музыка безгә, шундый хис бирә, безгә булыша. Менә минем өчен бу иң зур шундый дәрәҗә, иң җылы сүзләр актерлардан менә шул ишетү. Шуннан да миңа калса, менә сезнең көйләрегез спектакльләрне ничектер тагын да тулыландырып җибәрә кебек. Өметләнәм. Рәхмәт. Мин шәхсән күзәтеп барам. Менә Миләүшә, тагын шуны да сорыйсым килә, менә бер интервьюгызда мин шундый мәгълүмат күрдем. Менә композитор өчен спектакльгә музыка язу ул иң җиңел әйберләрдән берсе дип әйткәнсез. Композитор менә заказлардан тыш та ул инде үзе күбрәк эзләнергә тиеш, төрле проблемаларны калкытырга тиеш. Һәм шул исәптән ул инде төрле юнәлешләрдә дә үзен сынап карарга тиеш дип әйткәнсез. Менә бу нисбәттән нинди эшләр алып барасыз? Нинди эзләнүләрегез бар? Бу иң җиңел әйбер түгел, шулай язарга. Син шундый терәк аласың, синең әсәр яңгыраячак. Менә заказ алдың, аны точно сәхнәдә уйныйлар, спектакльдә яки концертта. Чөнки менә ул заказ ул кирәк. Ул булып чыга һәм сәхнәдә яңгырый. Ә син үзең иҗат иткән әсәрләрне аны беркем сорамый. Син әлбәттә иҗатчы буларак тиеш уйларга, ниндидер әсәрләр язарга, шундый темаларга, нинди сине үзеңне тетрәндерә темалар, шундый дулкынландыра. Әмма син менә шундый уйныйлармы, юкмы, кабул итәләрме, юкмы, кирәк ул әсәр дөньяга, кешеләргә, юкмы, менә шундый уйлар белән каласың. Әмма монда өметләнергә каладыр. Кирәк һәм зыяга түгел шул эшләр дип өметләнергә кала. Аннан соң менә янәдән җыр сәнгатенә әйләнеп кайтсак, сезнең тагын бер кызыклы фикерегез бар. Менә мин күп язарга тырышмыйм дип әйткәнсез, чөнки музыкаль телемне гадиләштерүдән куркам дисез. Менә бүгенге көндә алтын урталыкны таптым дип әйтеп буламы? Миңа калса була, мин иҗатчылар белән гел эшлим, җырларны чыгарабыз, язабыз, әмма шундый шоу-бизнеска мин әйләнмим. Анда ниндидер икенче законнар һәм без чын иҗатны итәбез чын күңелдән, йөрәктән. Менә шундый хәзер темпоритм миңа якын. Күбрәк инде димәк, сыйфатка өстенлек бирәсез, шулай бит? Сонга караганда. Шулай кирәктер дә. Менә Миләүшә, тагын бер бирәсе килгән соравым, монысы инде сезнең җиңүегез белән бәйле. Узган елның яз аенда сез партитура дип атала бит, ялгышмасам, яшь композиторлар бәйгесендә җиңү яуладыгыз. Без инде әлбәттә сезне әлеге зур җиңүегез белән котлыйбыз. Алда да сезне шундый зур җиңүләр көтеп торсын, сокланабыз, горурланабыз. Һәм менә әлеге бәйге хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Монда инде сез татар операсы белән катнаштыгыз. Бу инде икеләтә дә җаваплы булгандыр. Бу бик зур конкурс, шундый җитди калган еллар арасында зур конкурс, күп этаплар анда узарга кирәк, һәм мин заявканы иң соңгы минутларда бирдем. Бүтән дусларым, якын кешеләрем миңа җибәрәләр, менә конкурс җибәр. Мин ниндидер дулкынлану, ялам, җибәргәме, юкмы, инде җибәрдем. Һәм без финалга уздык. Шундый крупный форма белән, опера белән һәм милли опера белән татар телендә без махсус шул конкурска Артур һәм Эльза Исламовларны китердек татар телендә җырларга өчен, жюри тыңласын өчен. Һәм минем өчен бу бик кадерле җиңү, чөнки менә Кавый Нәҗми турында бит операбыз, безнең татар тарихыбыз, шундый безгә милли якын темаларга, ул опера бөтен Россия тамашачыларга, жюрига
якын да булды. Бөтенесе әйттеләр, монда телнең ниндидер преградалары юк, без тыңладык, итальянча тыңлыйбыз, французча, бөтен классик опералар кебек, без монда телне яратып тыңладык, музыка бөтенесен аңлата. Бу бик кадерле минем өчен булды. Аннан соң бит әле катнашучылар саны да бик күп булган. Ялгышмасам, 800 гариза арасыннан сез беренче урында. Организаторлар шулай әйттеләр, менә күп заявкалар килде. Шулай. Һәм әлеге әсәрне сез 4 елга якын әзерләгәнсез икән, әйме? Менә хәзер инде 4нче ел бара. Һәр көн һәм төн мин ниндидер штрихлар, үзгәртмәләр кертәм, ничек яхшырак эшләргә. Һәм инде якынлашып барабыз премьерабызга, бик дулкынланабыз, эшлибез көн-төн дә. Менә шулай инде зур юл, зур эш, чөнки зур әсәр һәм бик җитди тема. Димәк, тиздән безнең милләтебезне, үзебезнең татар телендә тагын бер зәвыклы опера көтәчәк, шулай бит? Бик өметләнәбез, бик тырышабыз шул өчен. Әлеге операның сәхнәгә менүенә әлбәттә инде сезнең җиңүегез сәбәпчедер, шулай бит? Димәк, бәйгеләрдә катнашырга кирәк. Шулай. Миләүшә, менә безнең әлеге булачак опера хакында сюжетыбыз да бар. Әйдәгез әле тамашачылар белән берлектә карап үтик әле. Игътибар экранга. Миләүшә Хәйруллинаның кавый сәрвәре тиздән зур сәхнәгә менәчәк. Бүгенге көндә репетицияләр гөрли. Безгә Кавый Нәҗминең оныгы Фәридә Тансыковна килеп, Кавый Нәҗми һәм Сәрвәр Адһамова хатларыннан торган шундый китапны бүләк итте. Ул хатлар җыелмасы. Һәм инде мин ул хатналарны укып чыккач, Миләүшәгә шул материалга таянып опера язарга тәкъдим иттем. Мәйтәм, бу искиткеч сюжет менә нәкъ син уйлаган сюжет инде бу. Беренче яктан ул милли сюжет та, икенче яктан ул безнең менә күптән түгел генә булган тарихыбыз. Авторлар икесе дә әсәрдә миллекне саклап калуны төп бурыч итеп куйган. Яңалык ачуга караганда, монысы күпкә мөһимрәк диялар. Ну, заманча да әсәр. Менә сез концертка килеп тыңласагыз, Миләүшә музыкасы бик үзенчәлекле. Ул бер яктан да милли булып та яңгырый, икенче яктан да ул бик заманча. Һәм миңа калса, ул киң катлам тамашасына да аңлашырлык итеп яза. Безнең өчен иң мөһиме менә шул булган вакыйгаларны музыка һәм драматургия ачып кешеләргә җиткерү. Без исә үз чиратыбызда яшь иҗатчыларга бетмәс-төкәнмәс илһам теләп калабыз. Хәзерге вакытта репетицияләрнең иң кызган мизгеле барадыр, шулай бит? Шулай. Менә командагыз хакында да сөйләп үтегез әле. Без инде композиторның сез булуын белдек, шул вакытта либретто авторы белән дә танышып беттек. Тагын кемнәр катнаша? Безнең дирижер-постановщик Айрат Кашаев һәм режиссер-постановщик Илгиз Зәйниев. Мин Илгиз Газинуровичны чакырдым шул проектка, бик кадерлим аны режиссер буларак, һәм без драмтеатрда эшләдек, бер командада һәм музыка язган шундый опыт бар, бергә эшләргә бик кадерлибез шул спектакльләрне һәм әлбәттә аның өчен опера белән эшләргә бу яңа әйбер, бик җитди әйбер һәм мин инде өметләнәм булып чыксын, Алла бирсә. Но Илгиз абый өчен бу яңа дөнья ниндидер ачылды. Мин шулай уйлыйм, өметләнәм. Һәм безнең 18 солист. Бу бик зур команда, бик шундый зур кастинг. Бөтенсе тырышалар. Ну, менә әйтеп карыйм, Артур Эльза Исламовлар, Рөстәм Асаев, Миләүшә Амировна Таминдарова, ул да җырлаячак, Алла бирсә, Илүсә Хузина, Илгиз Мөхүддинов, Ирек Фаттахов, Сөмбел Киямова, Айгүл Гардисламова. Менә бу шундый яшь буын, без консерваториядә укыдык бергәләп. Менә хәзер инде шундый бер-берегезне беләсез, тоясыз, шулай үстек бергәләп һәм менә хәзер шундый проектны эшлибез.
Алла бирсе, барысы да сез теләгәнчә килеп чыгыр дигән теләктә калабыз. Амин, амин. Миләүшә, менә тапшырубыз кысаларында сөйләп беттек бит инде. Сез җыр сәнгатендә дә бик актив эшләп киләсез. Шул ук вакытта театрларыбызда да эшлисез. Һәм бүгенге көндә инде үзегезне өр-яңа өлкәдә сынап карыйсыз. Менә киләчәккә Миләүшә Хәйруллина нинди хыяллар белән яши икән? Алла бирсә, шулай ук эшләргә, хезмәт итәргә, безнең мәдәниятебезгә, музыкага һәм менә дуслыкта калырга бөтен иҗатчылар белән. Чөнки бу бик мөһим, бер дулкында булырга, бер сулышта. Менә шундый дуслык булсын бездә. Амин. Миләүшә, ни кызганыч, менә тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Кадерле дусларым, илһамлы көннәрегез булсын һәм исән сау булыгыз. Иң мөһиме. Һәм барыбызда зәвыклы музыка тыңлыйк, шулай бит? Амин. Миләүшә, без инде чиратыбызда барлык хыялларыгызда чынга ашсын дип телибез. Сездән тагын да зуррак җиңүләр көтеп калабыз. Һәм иң мөһиме, премьерагыз уңышлы үтсен, халкыбызның күңелендә тирән эз калдырсын иде. Сау булашабыз, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.